Татарстан халкының тормыш сыйфатын күтәрүгә Нинди yollar var, nindi perspektivalar. İş hakları, zarplatalar, pensiyalar artsın idi. Yengsinlerine, isen sağ kaçsınlar temiyalarına. Birge motor etmişlerimiz de yaşarımızda. Bugün Tatarstan reisi Rüstem Minixanov Devlet Sovetine yıllık yollama bilen müracaat etti. Yani Respublika üsüşü için tüp yönelişlerini bilgiledi. Yollamanın ehemmiyeti neydi? Çakırılgan dereceli konaklar bilen ana şul turda fikirleşip aldık. 50 yıllık yollamadan siz neler kütəsiz? Biz yıl sayın şu şırpasan negizinde Devlet Sovetimizin işli. Kileşekler şöyle bulur deyip küten. Sizningçe Tatarstan halkı için şu yollamanın ehemmiyeti neydi? Bütünüsü de halk için işlene. Men öyleyim birge motor etmişlerimiz de yaşarımızda. Татарстан халкының сыйфатын, тормыш сыйфатын күтәрүгә, чөнки бөтен куйган максатлар этик экономика буенча, социаль сәясәт буенча алар бөтенесе дә Татарстан кешеләргә караган. Һәм төп максатыбыз безнең халыкның тормыш сыйфатын күтәрү, тормыш сыйфатын үзгәртү. Ehemmiyeti var indi mına şol kileşekке nindi yollar var, nindi perspektivalar. Anı bilip durup bitmek her kimde gerek. Yollamalar nerçe kitabız. Yaşaya revişi ebedlensin idi. İş hakları, zarplatalar, pensiyalar artsın idi. Ekonomikanı tağındanı getirge, kuvvetlerge, suguş ballar turunda zakonunu kabul ettirek gerek. Anlarga da akçanı tabırga gerek. Respublikanın işinde de, anın bugünkü ağırlıklarga koramastan haman şu tüzüler yolu bilen baruunda baribir zor halkının katnaşı bizning respublikada yaşayan kişilerinin ul mene sizildi bugünkü şu yollamada katnaşkan. Sizningçe Tatarstan halkı için yıllık yollamanın ehemmiyeti neydi? Menimçe bu yıl gana түгел, келесі yılda da bizning raisimiz bizga ko'rsatdi. Birinchi bizning negizlari. Hem nerse bu bizning negizlari? Bizning negizlari ul medeniyet, ul din, hem o til. Biz özümüzün ruhumuzni saklab yaşarga tiyish. Bu turda o şu turunda aytdi. Bu yıl her bir kişi için o zor cavaplılık hem mühim yöneliş. Rüstem Nurgaliyevich bir ninde mında formalizm bulurga tiyish түгел дип әйтте. Чөнки чыннан да яшьләр, балалар алар менә ничек бар шулай. Әгәр дә аларга ошый икән, әгәр дә алар үзләренә birer işçilikni kızık itip күрәләр икән, димәк алар тартылалар. Әлбәттә, бу юллама бик мөһим. Һәр елны Рөстәм Нургалиевич үзе һәр көнне шул документ белән эшли. Аның киңәшчеләре булыша, төнге 10-га кадәр эшләделәр, менә бер көнне яздылар, утырдылар. Чөнки ул һәр бер куйган менә дәүләт Совета депутатлары алдында, хакимият алдында куйган бөтен бурычлар, алар инде менә бүгенге юлламадан соң бер документка чыгачаклар инде һәм шул документ буенча бүген бөтен залда бөтен утырган кешегә һәрберсенә мөһим бурыч куеп эшләргә киләчәктә менә елның ахырына кадәр. Әлбәттә инде ул безнең бүгенге көндә СВОда булган тора торган бурычлар турында сүз булды. Укытучылар, әбиләр, бабайлар менә монда бөгелмәдән 73 яшьлек тая апа дип йөртәләр инде аны. Ул үзенең пенсиясына уази калды безнең малайларга. Шул менә ЛНР, ДНР якларында безнең хезмәт итүчеләр малайларга җибәрде. Әлбәттә менә шундый кешеләр бик күп һәм бу бик шатландыра. Мен ярдәм итәм, мен беренче ярдәм иттем детдомга, потому что мен үзем детдом баласы. Икенче мәртәбә фронтка җибәрдем 50 мең. Хәзер без 50 мең бергә алдык малайлар белән чыгып, маска, танкыга нидер приспособление лошадь тагын алды. 37 мең диде, тагын шулайтып ярдәм иттем. Икенче мәртәбә ярдәм иттем. Авыр түгелме соң менә шуның кадәр күләмдә акчалар җыю сезгә? Юк, авыр түгел. Авыр түгел. Шатланып бирәм аны аларга. Прям довольны булып, только что еңсеннәр генә исән сау кайтсыннар семьяларына.